Могҗизалар бүләге төшө яңа ел алдыннан полиция хезмәткәрләре Зейнең бер кафесында авыр хәлле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга бәйрәм ясадылар. Как в этом году себя вели? Бабайдан тизрәк бүләк алырга теләүче сабыйлар шигырьләр сөйләделәр. Балалар яңа ел бүләкләрен полиция хезмәткәрләреннән 23 декабрьдән ала инде. Алар карамагында 3 дистәгә якын бала исәпләнә. Закон сакчылары өчен иң мөһиме сабыйлар күңелендә бәйрәм кәефе булдыру. Чөнки аларның күбесендә өй җылысы һәм әти-әниләрнең игътибары җитми. Безнең ел сайын полицейский Дик Мороз акциясе үткәрелә. Шуңа күрә менә безнең Зей отделы белән шушы балаларга акча җыелды. Бу инде һәрбер сотрудник үзенең өлешен кертә, үзенең зарплатасыннан өлеш чыгара. И без шушы акчага балаларга тәмле подароклар алдык и канцелярия әйберләр алдык инде. Шуңа күрә Бәйрәмне оештыручылар балаларга тәмле аш белән бергә үзләренең ихтирамын, күңел җылыларын бүләк иттеләр. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.